Мин башкортча сөйләшәм. Күз куәт, Аллаһ ишеткән телдә сөйләшәм. Әһин. Мин башкорт телендә сөйләшәм. Әһин. Мин башкортча сөйләшәм. Әһин. Мин башкорт. Башкортча сөйләшәм. Әһин. Мин башкорт. Башкортча сөйләшәм. Әһин. Мин башкорт, мин башкортча сөйләшәм. Әһин. Мин башкорт. Башкортча сөйләшәм. Әһин. Мин башкортча сөйләшәм. Әһин. Мин башкорт. Мин башкортча сөйләшәм. Әһин. Мин башкортча сөйләшәм. Әһин. Без башкортча сөйләшәбез. Әһин. Әһин. Мин башкортча сөйләшәм. Әһин. Мин башкортча сөйләшәм. Әһин. Мин башкортча сөйләшәм. Әһин. Без башкортча сөйләшәбез. Әһин. Мин башкортча сөйләшәм. Әһин. Без башкортча сөйләшәбез. Әһин. Мин башкортча сөйләшәм. Әһин. Мин башкорт телендә сөйләшәм. Әһин. Мин башкортча сөйләшәм. Әһин. Без башкортча сөйләшәбез. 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 Әһин. Башкорт телендә сөйләшәбез. Әһин.